Ватан тарих нәмәсендә Алтын Урданың рухи мәдәнияте, империя һәм совет чоры. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институтында тәкъдир ителгән яңа китапның исеме нәкъ шулай атала. Фәнни хезмәтне кем язган, аңа нинди бәяләмә бирелгәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белеп кайтты. Барыбер җырып чыгалдык. Мин беләм инде Гамирҗан белән. Әлеге китап Алтын Урда һәм татар ханлыкларының тарихы һәм мәдәнияте сериясендә тәкъдим ителгән фәнни хезмәт. Аны Илдус Заһидуллин җитәкчелегендә кандидатлык диссертациясе буларак Марат Дәүләтшин язган. Әмма фаҗигале рәвештә гомере өзелү сәбәпле яклый алмый кала. Китапның яңалыгы бик күп. Беренчедән ул Россия масштабында язылган әйбер. Ягъни ул бөтен менә Россия империясындагы һәм Советлар Союзындагы, беренче рәттә инде Россия Федерациясында шушы Алтын Урда темасын өйрәнү һәм ничек итеп аңа карашның акрынлап үзгәрә баруы турында сөйли. Бик күп эзләнүләр, тырышлык белән тупланган фәнни хезмәткә ихтыяҗ зур. Шуңа да Маратның әтисе танылган тарихчы Гамирҗан Дәүләтшин аны китап итеп бастыру өчен башлап йөри. Мин бу китапка телим инде аның укылышын, ниндидер фикерләр әйтсеннәр. Туры килмәгән, аны тәнкыйтьләп тә булса, менә шул вакытта ул яшәячәк. Безнең бу китапны чыгаруда аеруча гаиләнең, аеруча минем хатыным Фирдәүснең инде теләге шул булды. Улым менә җисеме үлде, ләкин менә рухы белән тагында 50 ел китаплар шулай да яшәргә мөмкин бит, 100 елда яшәргә мөмкин. Шулай итеп әйдә аның гомерен озайтык дигән фикердән чыгып эшләнде. Бу билгеле бик сәеррәк нәрсә безнең тормышта. Үлгән кешенең үзенең улының китабын чыгару дигән нәрсәләр ул сәер дә тотылырга мөмкин. Ләкин минемчә бу ят китерә торган китап түгел, яңадан ныклап нитеп чыктым. Ул фән өчен файдалы булачак. Фәнни хезмәт рус телендә язылган. Күп санлы фәнни тикшеренүләргә, археологик казу нәтиҗәләренә тарихи этаплар рәвешендә анализ ясалган. Вклад очень серьезный в историографию Золотой Орды. Тәкъдир итү кичәсендә катнашкан галимнәр әлеге китапның әһәмиятен дәлилләп зур бәя бирде. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.